Кичке 9-нчы ярты эфирда Татарстан хәбәрләре программасының төп чыгарылышы студияда Фәнис Камал хәерле кич, хәзер булачак темалар хакында кыскача. Бәйрәм бүген. Бик әйбәт. Bütün кеше ачык, bütün кеше дуалар. Күпләребез тыныч булсын, барчаларыбызга тигез гомер итәргә, бәхетле семьялар булсын. Татарстанда Курбан бәйрәмен ничек билгеләп үттеләр? Айзат Шаймардан. Азнакайда республикадагы иң зур Курбан ашы узды. Бер мең кешегә исәпләнгән бәйрәм табыны кемнәрне җыйды? Филүзә Хамидуллина күреп кайтты. Татарстан ветераннары Курск шәһәренә китте. Встретиться с родной землей, столько дал энергии, где был ранен. Курск өчен көрәштә бөек җиңүнең 75 еллыгын ветераннар ничек каршыларга җыена? Айгөл Бәдретдинова күреп кайтты. Татарстанда кыш гриппына карантин тамам. 16 үлде, 4-5 көн içinde. Куркыныч вирус белән ничек көрәштеләр һәм нинди чаралар кулланылды? Мәсьәләне Нияз Рахман ачыкларга тырышты. Бүген Татарстанда бәйрәм һәм ял көне. Бөтен дөнья мөселманнары белән бергә республика Курбан бәйрәмен билгеләп үтә. Гаит намазы башка еллардан аермалы буларак Татарстан мәчетләрендә бер үк вакытта иртәнге 5-тә укылды. Аннан мөселманнар Курбан чалу урыннарына юл тотты. Соңра алар итне туганнарына, мохтаҗларга өлешәчәк. Бүген төп бәйрәм вәгазен Казанның Галиев мәчетендә укыдылар. Айзат Шаймарданов дәвам итә. Курбанның асылы безнең тақвалыгыбыз. Республиканың төп вәгазен быел мөфтинең беренче урынбасары Рөстәм хәзрәт Вәлиуллин сөйләде. Мөфти Камил хәзрәт Сәмигуллин хаҗда булу сәбәпле. Гадәттәгечә Галиев мәчетенә Татарстан президенты да килде. Курбан чалуыбыз белән безнең өммәтебез арасындагы менә шушы бердәмлек, рухи һәм матди бердәмлек барлыкка килә. Рөстәм хәзрәт мөселманнарга президент Владимир Путин котлавын да җиткерә. Счастья вам, мира и благополучия, Владимир Владимирович Путин. Безнең телеканал Галиев мәчетеннән туры трансляция алып барды. Бер юлы 9 камера гыйбадәт йортының эшен генә түгел, урамдагы чараларны да күрсәтергә мөмкинлек бирә. Бу кадрлардан күренгәнчә, күп кенә мәхәлләләр мөселманнарны иман йортында гына сыйдыра алмады. Казанның Гаилә мәчете шәһәр халкы күпләп яшәгән Азинадагы төп мәчетләрнең берсе. Тышта да намаз кылдылар. Аллы бәйрәм. Шуның өчен килеп, шуны отмечайтабыз, укыйбыз. Кайткач инде өйгә. Гаилә җанда, гаилә белән утырабыз. Алла берсә менә шушы корбаннарыбыз, чалган корганнарыбыз кабул булсын. Тәбрик итәбез бәйрәм белән. Рәхәт. Инде хәзер менә малайларны да ертергә тырышам, әзрәк теге татарча өйрәтсеннәр, динебезне онытмасыннар. Минем өчен дә бер мусафир булам, яна Казанга килдем. Минем өчен дә бик горуладым. Шуңа күрә монда бик әйбәт. Bütün кеше ачык. Мәчеттән соң инде кем ничек булдыралар, менә әти-әниләрнең хәлләрен белергә, авылга кайтырга. Гаит намазы тамам, ләкин Курбан бәйрәме әле дәвам итә. Мәсәлән, Гаилә мәчете мәхәлләсе халыкны кич Курбан ашы һәм пылау белән сыйлаячак. Инде кишерләр дә юып, әзерләнеп куелган. Шулай ук җиләк-җимешләр дә бар, карбузга хәтле. Инде шул рәвешле бәйрәмне әле 3 көн дәвамында билгеләп үтәргә мөмкин. Намаздан соң Курбан да чалырга мөмкин дигән сүз быел Казанның 18 урынында рәсми мал чабу урыны каралган. Курбан чалуның тәртипләре гади. Кеше үз мөмкинлегенә карап малны Курбан итәргә тиешле. Рөстәм хәзрәт Хәйруллин. Кемдер сорау бирә, хәзрәт гаилә исеменнәнме, шәхси үзем исеменнәнме? Әгәр дә байлык мөмкинлекләре бар икән, хәтта гаиләдә һәрбер кеше исеменнән чалса рөхсәт. Мөмкинлек юк икән, гомумән гаилә исеменнән чалсын. Кемдер Курбан чалырга керешә, кемдер үз чиратын көтеп иләренә ашыга. Рафиз Ихтисамов быел 2 сарык чалдырткан кайткач тормыш иптәше белән чәй эчә. 2 коймак исе тарала. Һәрбер мусульман кешесе бик көтә, ул бик менә без аны көтеп алабыз инде дип. Аллаһ Тәгалә өчен якынайыр, Аллаһ Тәгалә якынайыр өчен. Чаллыда да мөселманнар мәчетләрне тудырып гаеткә җыелды. Бу Тәүбә мәчете. Төркиядән килүче милләттәшләребез дә бар. Безнең, конечно, Төркиядә башка төрлерәк, Татарстан бик якын Төркиягә. Мин беренче тапкыр, конечно, бундый җирләрдә, но миңа бик ошады. Бату так уңганда Росуллабыз бүген Алла бирсә.
Vağlar vaziyine aşık. Salihjan bilan Gabdulahat abidan bayramda tozasov qarşılalarına sinip tuya almay, Bikuli halkı 5-nji tapqır indi Qurban gayretin yangi masjidda qarşıla. Tinchlik, tegizlik, her barchamizga esenlik kerak. Yoshlar, barik ishlarini shulay masjidlarga jirga nasib bo'lsin. Bunday bayram bugun Tataristondagi har musulmonning yurtida, u 23-avgustga qadar davom etdi. Qurbonni hali 3 kun ichida shallarga yaraydi. Oyza Shaymardanov, Marat Zaydulin, Yangi Asr kanali. Бәйрәм уңайыннан Татарстан президенты котлау юллады. Кадерле ватандашлар, сезне чын йөрәктән котлыйм. Корбан гаете хәерле эш гамәлләргә, тынычлыкка, бердәмлеккә өндәүче зур бәйрәм. Иманлы һәр кешенең җанын бу вакытта мохтаҗларга ярдәм итү, михрибан мәрхәмәт күрсәтү, ата-анага, өлкәннәргә хөрмәтле һәм илтифатлы булу хисләре били. Киләчәккә якты өметләр тагын да арта. Без исламга һәм башка традицион диннәргә хас булган рәхим, шәфкать, гаделлек идеаллары һәр кешенең күңел түрендә урын алыр. Мәгънәсез дошманлыкка һәм низакларга шик куелыр дип ихластан ышанабыз диелә президент котлавында. Бүген бәйрәм намазларын республиканың берничә яңа мәчетендә дә укыдылар. Шуларның берсе Казанда, ул Кремль яр буенда урнашкан, төзелеп бетсә дә рәсми ачылу әле үткәрелмәгән. Бүген аны Рөстәм Миннеханов килеп карады. Президентка мәчетнең архитектурасы хакында сөйләделәр. Монда бик үзенчәлекле бизәкләр күп, алар татар мәдәнияте тарихын исәпкә алынып ясала. Мәчеткә исә нигез 2016 елда салынган иде. Меңләгән кеше бүген Мәскәүнең Җәмик мәчетенә дә җыелды. Гыйбадәтханәгә якындагы метро станциясеннән үк келәм җәелгән. Бәйрәмгә килүчеләргә үзбәк, кыргыз, таҗик телен белгән йөзләгән волонтер ярдәм күрсәтте. Мәскәүдә хәзер 4 мәчет эшли. Алар барысы да бүген иртәдән үз ишекләрен ачты. Элегрәк җирле халыкта корбан чалу тәртибе ризасызлык тудыра иде. Хәзер бу мәсьәләдә хәл ителгән. Мәскәү өлкәсендә корбан чалу өчен 13 махсус мәйданчык бүленеп бирелә. Дини йолалар шунда башкарылды. Гаит барлык мөселманнар өчен тынычлык, мәрхәмәт, изге гамәлләр кылу символы булып тора. Мин беренчедән бүтән Мәскәүдә яшәүче милләттәшләрне, мөселманнарны, бигрәк тә инде үзебезнең татарларны шушы зур бәйрәм белән тәбрик итәсем килә. Бергәләп матур иттереп эшләргә насыйп булсын. Мин телим бәйсә көндә мөселманнарга, татар халкына особенно саулык, сәламәтлек, озын гомер, тынычлык, бәхетлек. Дөньясында яхшы булсын, сугышлар булмасын. Шамы теләк шул телим. 1800 Татарстанлы Корбан бәйрәмен Сугуд Гарабстанында каршылады. Бүген хаҗның төп гамәлен тәмамладылар. Кичә Гарафа көне булса, бүген Мина даласында шайтанга таш ату йоласын үтәгәннәр. Татарстан хаҗилары үзләрен яхшы хис итә. Изге сәфәр тоткарлыкларсыз узды дип җиткерделәр безгә Татарстан диния нәзарәтеннән. Бүген Казанның 18 урынында корбан чалу майданчыклары эшләде. Бүтән санитар таләпләрне үтәү өчен тиешле шартларда булдырылган. Монда бәрәннәрне чалып тунап, итен бүлгәләп бирәләр. Моның өчен Казанга тәҗрибәле иратлардан торган бригадалар да килә. 3 көн дәвамында хезмәт күрсәтәчәк белгечләр безнең республикадан гына түгел, чит төбәкләреннән дә чакырылу. Корбан чалучы кеше нинди кануннарны белергә һәм үтәргә тиешлеген исә Фәрүзә Мәҗитова сөйләр. Изге эшне дугадан башлыйлар. Хәзрәт укып бетергәч тә чалучылар эшкә керешә. Алар казанлылар еланы үти алсын өчен Татарстанның төрле авыл районнарыннан махсус чакырылган. Айдар Шәфигуллин Лаиштан белгечлеге буенча ветеринар табиб иң төп кагыйдәнең берсен безгә ул әйтте. Тәтештән Әмир Мөхәммәтҗановның да кулы кулга йокмый. Ел сайын үзенә дә корбан чала. Гаит көнне инде 3нче ел Казанда йөзләп сарык суярга туры килә. Чувашиянең Шыгырдан авылыннан да бер төркем егетләр килгән. 5нче ел киләбез инде бу мәчеткә. Нинди кагыйдә? Корбанны тотабыз, бисмилла, Аллаһу акбар дип чалабыз, мулда укый, чалабыз. Күптән суясыз бит әле барбер яшь кеше. 18 яшьтән инде. Малны кыйблага каратып салу, тәһарәт алып эшкә керешү, дуга уку бу корбан чалучылар үтәргә тиешле таләпләрнең кайберләре генә. Чала торган хайваннар, сыер булсынмы, сарык булсынмы, кәҗә булсынмы, бия булсынмы, аны куркытмаска тиеш. Чөнки куркытканда адреналин дигән нәрсә бар, ул хайванда да була. Тартып китерсә, стреп китерсә, җыгып салса, әтүгә шул вакытта хайванның ите дә бераз бузылган була. Чалучылар шуны белүче тәҗрибәле ирләр. Бер сарыкны ярты сәгать эчендә эшкәртеп бүлеп бирәләр. Көненә бер кешегә уртача 50 баш туры килә. Гәрчә монда эш санда түгел, сыйфатта. Башкарганы кабул булсын. Фәрүзә Мәҗитова, Марат Сәйдгәрәев, Яңа Гасыр каналы. Азакайда исә бүген юланы гына үтәп калмадылар, корбан ашы да уздырдылар. Табынны бер юлы 1000 кешегә әзерләгәннәр. Ашны азнакай оешмалары һәм җирле хакимият ярдәме белән оештыралар. Бәйрәм ризыкларыннан Филүзә Хәмидуллина да уз итте.
Шатыртау спорт комплексы юкка гына сайлап алынмаган бу Азнакайдагы иң зур биналарның берсе. Хәзерге вакытта 1000-нан артык кеше шушы табын артында җыелган. Әлеге табынны әзерләүгә Азнакайның барлык оешмалары үз өлешләрен керткән. 120дән артык волонтер әлеге табынны әзерләргә булышкан. Ланда Шасибакова бу ашта инде 3нче елын Камышлыкүл авылыннан барлыгы 4 кеше килгән. Бик уникаль дип әйтергә, һәр ел үткәрә буена кешеләрне берләштерә, без моннан күп белем алабыз, вагызлар укыйлар монда. Бик күңелле үтә, шул хәтле рәхәт. Азнакайларның шулай бергәләшеп Корбан гаетен уздыруларына инде 4нче ел. Быелгы җыенга Татарстанның көньяк-көнчыгыш районнары баш казые Марат хәзрәт Мәрдәншин дә чакырыла. Азнакай безнең алдангы урыннарда итәргә кирәк. Чынлап та бу андый улы бәйрәмнәр үткәрү безнең өчен бу инде гыйбрәтле, бөтен районнар өчен. Табынны әзерләшергә җирле хакимият хезмәткәрләре дә булышкан, нефтчеләр дә үзелешләрен керткән. Бу аш өчен 2 сыер корбанга китерелгән. Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва сәллям әйткән бит, ашта кашыкларның күп булу хәерлерәк дигән. Күпме кеше күбрәк булса, аның савабы да шуның хәтле. Табын 1000 кешелек булса да, беркемне дә кире бормадылар. Теләгән һәркем кереп, сыйгъмәтләрдән авыз итә алды. Азнакайдан Филүзә Хәмидуллина, Ирек Хәбибуллин, Яңа Гасыр каналы. Бөек Ватан сугышының барышын тамырдан үзгәрткән көне 75 ел элек 43 елның 23 августында Совет гаскәрләре Курск өчен булган канлы бәрелешләрдә җиңә. 49 көнгә сузылган сугышта Татарстаннан гына 49 мең солдат катнаша. Берсе көнгә аларның кайберәүләре инде ветераннар буларак Курскта очрашачак. Бүген анда 3 кеше юл алды. Сәфәргә әзерлекләрен исә Айгөл Бәдретдинова да күреп кайтты. Вверх не итмә. Не надо вверх. Зур юлга чыгарга әзермесең? Готов. Касым Сәлимгәрәев 94 яшын тутырса да егетләр кебек әле зур юлга чыгарга дип медаль тулы кителен иртәдән үк үтүкләп куйган. Бүген зур бәйрәм. Во-первых, Корбан бәйрәме. Во-вторых, самых первых, значит, Курскны җиңгән көн. Ничек инде бармыйсың Курск шәһәренә, ул дәһшәтле еллар әле дә исендә. Прохоровка авылында 1200 танк бәрелеше, оборона, контрһөҗүм, 49 көн барган бәрелешләрдә Татарстаннан гына 49 мең солдат катнаша. Касым Сәлимгәрәев ул чакта 19 яшьлек элемтәче. Дошманнар көтмәгәндә һөҗүм итте ди. Ярсып тибә, йөрәк ул чагында. Ул чагында даже белмисең, кайда ул йөрәк. Немецләр килеп чыкты, алар бик күп 30лап. Алар җыгылган килеш, винтовка белән безнең бу эшебезгә дә. Ике көрәштәшен атып үтерәләр, үзен каты яралыйлар. Аягын яшь табибә саклап кала. Мине тоткан агачлар бит булар. Бөтенсендә мине тоттым бит буларның. Бүген тормышның ямен тоеп яшәгән ветеран җиңүнең сыры гади. Без югары әзерлекле солдатлар идек ди. Бүген кайчандыр дошманнар аткан аягында бии дә әле. Күңел шулай юлга ашкына ди. Үзләре саклап калган Курск шәһәренә. Касым Сәлимгәрәев белән бергә Курск шәһәренә тагын 2 ветеран кузгалды бүген. Александр Савин, Калинин, Брянск, Белорус фронтларында көрәшкән, Юрий Шастин, Орлов, Курск бәрелешләрендә, Көнчыгыш Пруссия сугышларында катнашкан. Встретиться с родной землей. Минем өчен Курск туган җир сыман. Аның белән очрашу зур вакыйга. Анда мин сугыштым, анда яраландым. Ул трагедияне үз күзләрем белән күрдем. Мы воевали. Без аяусыз көрәштек, гаиләбез, илебез хакына. Во имя семьи, родины и его воевали. Курск шәһәрендә ветераннарны түземсезләнеп көтәләр, чөнки сугыш кырлары да хәтер саклый, геройларның да батырлыклары онытылмый. Айгөл Бәдретдинова, Игорь Романов, Александр Лобанов, Яңа Гасыр каналы. Синоптиклар кисәтә иртәгә Татарстанда урыны белән төнне һәм көндез яшен булачак, җилнең тизлеге секундына 15-20 метрга кадәр җитә, көчле яңгыр көтелә, урыны белән боз да яварга мөмкин. Сез хәбәрләр программасын карыйсыз салдагы минутларда. Сонны киметергәме, таләпләрне катгыйландырыргамы? Бөтен кешегә килешә торган булмый ул. Кемгәдер 5-не дә биреп була, кемгәдер 1-не дә бирергә ярамый. Тәрбиягә бала алучы гаиләләргә карата нинди чаралар күрелергә мөмкин? Гөлназ Сайфетдинова шул хакта. Бишенче халыкара археологик мәктәптә яшь археологлар ниләр белән шөгыльләнәчәк? Шулпан Касымова күреп кайтты. Кыш гриппы чигенә димәк карантинны алыр вакыт. Татарстанның 16 хуҗалыгында теркәлгән куркыныч вирусы юк ителгән, шунлыктан Татарстан президенты карары нигезендә карантин туктатыла. Бер ай эчендә республикада 1000-нан артык кышкыртма юк итәләр. Районнар ничек яшәде һәм хәзер нинди чикләүләр барлыгын Нияз Рахман күзәтүеннән белерсез.
Татарстанга куш гриппы ел ортасында күрші Чувашиядан кірі құшқұртыны шектеш районларға олып кіріп саталар шоңады. Карантин бір-бірсіне тірәліп тұрған апас, буа, қойбыш, камы тамағы, буа шүпір әліде иғылан етілді. Біздің қызмет мұндатыра шет региондан кіре тұрған жекілі машиналарын тоқтатып, оларны қарап, қышқыртлар, қыш итлері, һәм башқа түрлі итлер алып келе тұрған қарап кіртмеу. Вақтында кезі тұру паслары бұлдыры карантин иғылан ету бұлыша мәселен Қаратын ауылында урамда бір құшқұртыны да қалық өзі өк урамға шығармай башылай. Тірліктерімізді шығармайбыз енді. Бір қоя шында ияларында тұралар зұрды сарайымыз бар. Шында ешейлер тұралар, башарлыға ішерге береміз. Біздің алар урамға шығып жүре тұрған қозылар да түгел, шебейлер де урамға шықмайдалар біздің. Мұнысы көрші Буа районы көптен түгілгіні Рәмзия ханымның ішік алдында тауықлары жырлап ері, қозылары су кірі. Бүгін тынлық. Тауықлар өле башлады. Үплеп өле башладылар мені? Келе өлді, 16 өлді, 4-5 күн içinde. Республикада 1000-нан артық құш күртеуққа шығарыла 21 июльда президент бұйрығы білен 24 құжалықта құш гриппі бойынша карантин кіртілді. Постларда 100-дан артық білгіш кезеу тұрды, қолық білен ішлеу, түрлі білешмелер торатуды, нәтиже бері грипп қазір шегенді. Бүгінгі күнде профилактик ішлер комплекслы план бойынша бітінісі башқарылды. Татарстан Республикасының Алтай районының 24 пунктында 1035 зарарлы құш юққа шығарылды. Сәмінде бітін комплекслы план ішлері башқарылды. Деинфекциялар ішленді. 20 күнне президент указы негізінде республикада карантин ябылды. Бәхетке вирус башқа районларға таралмады, юғыйса зыян күбірек болыр еді. Озған ел Татарстанның Лайыш районындағы құшылы комплексында 450 мың тауықны яндырдылар. Шулайда тыныштанарға ертерек 3 ай бойы шеттен кіртілген құш құртына олмасқа һәм тиешлі документлары болмаған ет продукциясын қолданмасқа кеңеш етелер. Нияз Рахман, Яңа Ғасыр каналы. Вағда етілген фатирларын 3 ел күтелері Салават көпірі микрорайонындағы 11-3 номерлы йұрт құланылышқа тапшырылмай. Фатиры күтушілер сәбәбінде отай түзуші ПСО Қозан ұйышмасы Гостройнадзор тапқан кемшіліктеріні түзетмей екен. Соңғы 2 айда йұртны 2 тапқыр текшірселер де оңайыққа өзгеріштер yok. Не үшін халық өз фатирларына құжа бұла алмауын түзушілерден Феруза Мәжиті өзі сұрады. Январ айында шушы домнан 13-ші этаждан 3 бөлмәлі квартира ыттым. Мәләкин шушы квартирамның ишегендә күрә алмыйм, балаларымыз садикка урнаштыра алмыйм, үзем эшкә урнаша алмыйм. Фатирлары шушында тик күченә алмыйлар. Социаль ипотека буенча төзелгән бу йорт кулланылышка тапшырылмаган. Чиратка басканга 10 ел була. Квартираның кайсы квартира икәне билгеле булганына февраль айында 4 ел була. Эш бала белән общежитие бүлмәсендә торабыз, 12 квадрат метр. Алар кая гына мөрәҗәгать итеп карамаган, нәтиҗәсез. Күпләр балаларын күршедә генә ачылачак яңа мәктәпкә яздырырга өлгергән. Минем улым быел 1-нче тапкыр 1-нче класска шушы бик матур мәктәпкә бара. Балаларны шәһәрдән иртә таңнан бөтен пробкалар буйлап мәктәпкә алып килергә һәм кире эшкә китәргә тиеш булалар. Әлеге йортны ПСО Казан оешмасы төзи, тик эшен төгәлләмәде ди халык. Гостехнадзор һәм башка инспекцияләр йортны кабул итүдән баш тарта икән. 22 августка хәтлек 16 замечание бар дип жилфонд язып чыкканы. Аларны устранить итергәндә кеше дә юк, эшчеләр дә юк. Аларны йортка кертмиләр, тирәсе әйләндереп алынган. Сок хезмәте каравыл тора. Моя задача не стройка, моя задача охранять объект. Почему они не хотят выходить тем людям, которые платят каждый месяц исправно? Сораулар күп. Бүгенгә шунысы билгеле. Йортны ПСО Казан оешмасы төзеп бетерергә тиеш. Әлеге комплекстагы 1-нче һәм 5-нче йортларның төзүчесен алыштырганнар. Тик монысы шул килеш кала. Ни өчен кулланылышка тапшырылмаганын сорап, без дәүләт торак фондына хат юлладык. Закон буенча билгеләнгән 3 көн вакыт узгач аңлатма бирүдән баш тарттылар. Бар проблема фатирлардагы бүлмә ишекләренең булмавы дип аңлаттылар төзелеш министрлыгында. Анда артык теге сораулар юк дип уйлыйм. Ул объект кала ПСОда, алар аны бетергә тиеш. Анда бүгенге көндә күп кеше кирәк түгел, бер 35-50 кеше булса, анда шул замечание бетергә анда җитәрлек дип уйлыйм. Төзелеш министрлыгында бу йорт сентябрьдә кулланылышка тапшырылачак дип белдерәләр. 11-нче комплекстагы тагын 2 йорт декабрьдә тапшырылыр дип көтелә. Феруза Мәҗитова, Альбина Миңнебаева, Марат Зайдуллин, Яңа Гасыр каналы.
Дүртенчесе артыкмы бер гаиләгә тәрбиягә бирелүче балалар санын 3-кә генә калдыру тәкъдиме җәмгыятьтә ризасызлык уятты. Бу шау-шудан соң Мәгърифәт министры Ольга Васильева мәсьәләгә ачыклык кертергә мәҗбүр була. Бала хукукларын яклау буенча кайбер законнарга үзгәреш кертү мәсьәләсе әле дә хәл ителеп бетмәгән. Документ Россия Мәгариф һәм фән министрлыгы тарафыннан эшләнеп төбәкләргә юлланган була. Инде хәзер аны яңадан үзгәртү турында сүз кузгатылды. Ой башында Алексеевскида булган кытышкыч хәл тәрбиягә бала алу мәсьәләсендә яңа караш кирәклеген күрсәтте. 9 яшьлек кызның үлемендә үги атасы гаепләнә. Әнисе дә тәрбиягә алынган балаларны кыерсытуда шикләнә. Аларга җинаять эше ачылды. Август ахырында Григорьевларны әти-әни хокукыннан мәхрүм итү мәсьәләсе каралачак. Ул арада ил буенча опека органнары эшчәнлегенә үзгәреш кертү турында сүз бара. Гаиләгә бирелүче балалар санын киметү тәкъдиме яңгыраган иде. Кешедән тора. Ничек карыйсы, кемдер 5-не дә яхшы карый, кемдер берне дә карый алмый. Шуңа күрә аны уже психологлар гына әйтә ала дип уйлыйм. Балалар же теге сөйнәләр, әниләре бар, әтиләре бар дип. Юк, менә калса яхшы. Конечно, кешене хәдер алалар, шунда алсыннар иде. Но финансларга карап инде. Баштан уйларга кирәк. Ул кешенең үзеннән торадыр дип уйлыйм мин. Әзерме кешеләр, аның кадәр бала карарга юкмы? Закон проектын Мәгариф һәм фән министрлыгы әзерли. Анда бер гаиләгә алынган ятимнәр саны 3-тән артмаска тиеш дигән пункт та бар. Вот этот вот отрицательный случай. Менә шушы очрак тәрбиягә бала алу системасын тамырдан үзгәртергә тиеш түгел. Бик күп уңай мисаллар бар. Балага гаиләдә барыбер яхшырак. Гаиләләрнең проблемалары булса, аларга булышырга әзер белгечләр бар. Соңгы чиккә җиткерергә ярамый. Татарстанда гына түгел, ил буенча тәкъдим ризасызлык уятты. Не в количестве детей. Проблема бала санында түгел, гаиләләрне сайлау һәм аларга бу эштә ярдәм итүдә. Әлеге мәсьәләләр белән шөгыльләнүче белгечләрдә. Балага гаиләдә рәхәтме, ул бәхетлеме? Опека хезмәткәрләре шушы сорауга төгәл җавапны белергә тиеш. Инде кичә министр Ольга Васильева сан буенча шикләүгә каршы булуын белдерде. Мин балаларның санын киметүгә каршы, бу дөрес юл түгел. Бу тәкъдимдә документ үзе дә, минем белән дә, хәзер оешучы Мәгърифәт министрлыгы белән дә килештерелмәде. Санаудан баш тартмакчылар әмнә гаиләгә бала алучы әти-әнине һәм алар белән яшәүчеләрне мәҗбүри психологик тикшерү тәкъдиме кала. Закон проекты буенча эш әле дәвам итәчәк. Бу мәсьәләдә ашыгып кабул ителгән карарлар булырга тиеш түгел дип белдерә министр. Эш барышына Россиядә бала хокуклары буенча вәкаләтле вәкил, Дәүләт Думасының профильле комитетлары, Эчке эшләр министрлыгы, прокуратура вәкилләрен дә җәлеп итәчәкләр. Гөлназ Сайфетдинова, Рәмзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы. Бака үзе сикергәнме, әллә инде аны алып качмакчы булганнармы? Казанның Харовая күлендә урнашкан сын юкка чыга. Халыкның символына әйләнгән бака төсле металл каракларын кызыктырган булса кирәк. Биредә хәтта эскәмияләрдә чылбыр белән уратып алынган. Чөнки барысында урларга гына торалар ди җирле халык. Бакада кемнедер битараф калдырмый, күлнең уртасына йөзеп кирип, чылбырын үзеп, баканы өстүрәп ярга алып чыкканнар. Авыр булгандыр, шуңа да камышлар арасында ташлап калдырганнар. Исегезгә төшерик, 5 ел элек җирле халык бу күлне төзелештән саклап калды. Монда торак йортлар салырга теләделәр. Ул вакытта Рөстәм Миннеханов казанлылар тәкъдимен хуплады. Жители, которые в принципе видят, как здесь красиво, ни өчен монда яшәүчеләр шулай матурлыкны бозарга омтыла икән? Без әлеге бакасының үз акчабызга куйдык. Ул нибары 3 көн тора һәм урыныннан юкка чыга. Дөнья археологлары Булгарда биредә 5-нче мәртәбә халыкара кыр археология мәктәбе үз эшен башлады. Россия һәм чит илләрдән җыелган белгечләр 2 атна дәвамында тарихи археология һәм мәдәни мирасны өйрәнүдә белемнәрен арттырачак. Яңа технологияләр белән эшләү тәҗрибәләре белән дә уртаклашу каралган. Башка еллардан аермалы буларак быел уку программасына текстиль археологиясе дә кертелгән. Белемнәрен арттыру өчен яшь белгечләр ни өчен Татарстанны сайлаган соң? Бу хакта тулырак Чулпан Касымова. This soil, which is at the base of the Америка профессоры Карлос Кардова биредә 2-нче тапкыр Болгар тарихи архитектура музеяны үзенең серлелеге белән җәлеп итә. Быел кыр археология мәктәбенә чакыру алгач, ул бик теләп ризалаша. Русчада сөйләшергә өйрәнә. Много людей в Америке. Америкада Татарстан турында бик белмиләр. Аның тарихи археология байлыгы мине гаҗәпкә калдырды. Әнә шул серләрне тирәнрәк өйрәнергә телим. Студентлар белән без аларны бергәләп тикшерербез. Нойл белән Брук Американың Миннесота штатыннан биредә алар үсемлекләр тарихын өйрәнәчәк. To get some field experience in Татарстанга археология өлкәсендә тәҗрибә тупларга килдек. Борынгы кешеләр яшәгән чорлар безгә аеруча кызык. Аларны укытучылар белән бергә өйрәнербез. Борынгы бабаларыбыз ни белән тукланган, нинди кәсеп белән шөгыльләнгән. Археологик казынулар вакытында моның сырын ныграк төшенәсең. Археологлар фикеренчә, менә монда Алтын Урда вакытында кызыл балчыктан ясалган эшләнмәләрне киптерү мише булган.
Моның дәлеле булып, күмер кисәкләре һәм кызган ташлар тора. Кости еще не срослись. Погребен он строго по мусульманскому обряду. Евгений Макивский әлеге сөякнең 14-15 гасырга караганлыгын фаразлый. Төзелешенә караганда ул кечкенә малайныкына охшаган. Бөтен мөселман йолаларына туры китереп күмелгән. Халыкара кыр археология мәктәбендә тәҗрибә тупларга килгән һәр археолог казу эшләрендә катнашачак. Кемдер үсемлекләр тарихын өйрәнә, кемдер металл эшкәртү, керамика, эш кораллары тарихын. Быел уку программасына башка еллардан аермалы буларак текстиль археологиясын да керттек. Бу үзенчә кызыклы өлкә. Борынгы кешеләр тукыманы нинди ысуллар белән тукыганнар, студентлар белән дә бу тәҗрибәне кабатлап караячакбыз. 5-нче халыкара кыр археология мәктәбенә Россиядән һәм чит илләрдән 60лап яшь белгеч килгән. Проектның максаты тарихи мирасны өйрәнүдә яңа технологияләр куллану. Болгардан Шулпан Касыймова, Ринат Сафин, Яңа гасыр каналы. Бүгенге менә шундый хәбәрләр иде, уңышлар сезгә һәм Яңа гасыр каналында гына калыгыз. Август Пирамида концертлар залында Болгар радиосының бәйрәм концерты. Башлана 18 сәгатьтә. Рәхим итегез. Хөрмәтле театр сөючеләр, баш калабыз һәм республика көненә Камал театрыннан бүләк 27 августтан 30-на кадәр театр үзенең иң популяр спектакльләрен тәкъдим итә. Билетлар сатуда 12 яшьтән өлкәннәр өчен. Татар җыры эстрада фестивале Мәскәүдә. Динә Гарипова, Данир Сабиров, Чулпан Юсупова, Әнвәр Нургалиев, Илмира Сулейманова, Айдар Галимов, Элвин Грей, Ришат Төхватуллин, Филүс Кахиров, Гүзәл Уразова һәм башкалар. 11 ноябрь Дәүләт Кремль сарае. Казанлылар һәм башкалабыз кунаклары 26 августтан 29-на кадәр Тинчурин театры бәйрәм спектакльләренә чакыра. Рәхим итегез. Ришат Төхватуллин үзенең өр-яңа утсыз төтен дигән концерт программасы белән сезнең төбәктә 13 сентябрь Җәлил, 14 Азнакай, 15 Мөслим, 18 Бөгелмә, 19-20 Баулы, 21-22 Лениногорск, 24 Чистай, 25 Алабуга, 26 Зәй, 27 Сәлмәт, 30 сентябрь, 1-2, 3 октябрь Яршаллы, яшьчекләре 6+. Болгар радиосы тәкъдим итә 30 август Пирамида Болгар радиосының бәйрәм концерты. Татар эстрадасының популяр җырчылары бер сәхнәдә. Башлана 18 Обменяем ваш автомобиль с выгодой до 60 тысяч рублей. Азино Авто. Мизерный расход, огромный багажник, увеличенный дорожный просвет. Все это в японском Datsun за 359 тысяч рублей. Марка Datsun 4 пятерки, 3 семерки. Хотите узнать что? Читайте новости в интернет-газете «Реальное время». Хотите знать почему? Читайте аналитику в интернет-газете «Реальное время». Хотите узнать подробности? Читайте эксклюзив в интернет-газете «Реальное время». Новости, аналитика, эксклюзив. Реальное-время.рф для лиц старше 16 лет. Ждешь скидок? Спеши в марку Nissan на Чайкова. Там внедорожники Qashqai и X-Trail со скидкой до 300 тысяч рублей. Звони 4 пятерки, 3 единицы. Исәнмесез, эфир үзе шын хаватырыш белән дәвам итә. Сыйфатлы һәм арзан аш белән телисезме? Данил Майстер моны шыңга ашырыр. Август айында 20% ташлама белән заказ бирергә ашыгыгыз. Данил Майстер, Казан Восстание урам 23-нче йорт. Телефон 2-167-166. Яндекс погода сервисы мәгълүматы буенча көньяк чыгышта Бөгелмә Болоз Накада яңгырлы 24 градус җыла. Төньяк чыгышта Түбән Кама Таныш Лабугада яңгыр булу ихтимал 20 градус. Төньякта Минзәлә, Әгәрҗе Мензелевскида яңгыр яучак 24 градус җыла. Төньяк батышта Орча, Кукмара Балтачта яңгыр көтелә, бераз суык 18 градус.
Булгар бой чүпрәледә шулай ук яңгырлы, температурада шундый ук 18 градус җыла. Үзәктә чиста нурлы Аксубайда синоптиклар яңгыр вәгъдә итә. 22 градуска кадәр җылы булачак. Алда көннәрдә һава торышында нык үзгәрешләр көтелми. Сезнең өчен тагын бер файдалы мәгълүмат. Росбанк Societe Generale төркеме халыкара дәрәҗәдәге Россия банкы. Росбанкның премиальный пакеты ул акчаны урнаштыруның кулай шартлары, уңайлылыгы белән хезмәт күрсәтүнең конфиденциальлеге. Башкалабыз Казанда урыны белән яңгыр яучак. Бераз суыта 17 градустан 19 градуска кадәр җыла. Көнбатыштан уртача тизлектә җил. Атмосфера басымы Төркемеш баганасының 747 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача думаллыгы 74%. Магнит бураны көтелә, сәламәтлегегезгә игътибарлы булыгыз. Әлеге сәгать кемнәр шулар? Сезнең һава торышы белән Альбина Шахапова таныштырды. Исәнлектә күрешик, сау булыгыз.